fiksiler Kışkına varsa da Yoqmog'i qiyin olarni turmushin Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Kimlersin ul fiksiler Eydeli sır bulsun Тәгәрмәч 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 100, Nolik. Sen нәрсе? Димдимыч мине сәпиттә йөртергә вәгъдә иткән иде. Соңга калам. Син бәхетле. Мин дә утырып йөрер идем. Мин дә баш тартмас идем. Сезгә ярамый. Нишләп? Димдимыч минем дустым, сезнеке түгел. Ул мине генә чакырды. Үзегезгә кеше малаен табыгыз. Ул сезне утыртып йөртсен. Димдимыч, киттекме? Юк, монда тәгәрмәчтә тишек бар. Кабартам гына, тагын бушый. Ни эшләргә инде? Син булышырсың дип уйлаган идем. Син бит фикси. Юк, мин моны үтмәдем әле. Сабыр ит. Шпуле, Игрек, туктагыз. Анда Сәпитнең тәгәрмәче тишелгән. Дусларын гына утыртып йөрткәннеңме? Зинһар өчен булышыгыз. Димдимыч, синең генә дустың бит. Әйдәгез үзеннән сорыйк. Бәлки барыбызга да дустыр. Инде меңләгән еллар буе тәгәрмәч кешегә хезмәт итә. Тәгәрмәчнең нәсел башы булып, йөк астына салына торган түгәрәк бүрәнәләр исәпләнә. Кешеләр бер вакыт бүрәнәдән бер түгәрәк кисеп алдылар да күчәргә утырттылар. Тәгәрмәч килеп чыкты. Аның белән күптән уңайлырак иде. Соңыннан киги, ягъни спица, тимер туган белән йомшак шин уйлап чыгардылар. Кешеләр төрле арбаларда дөньяны гизә башлады. Шүлләк ясау түгәрәге, тегермән, сәгать, тәгәрмәчне кайда гына кулланмыйлар. Паровоз, пароход, машина барлыкка килү белән тәгәрмәчләр дөньяны тутырып бетерде. Хәтта Марска кадәр барып җитте. Тәгәрмәч кеше уйлап чыгарган иң гади, иң гаҗәеп ачышларның берсе. Салдырдым. Хәзер нишләргә? Хәзер камерасын чыгар. Бу резина чәкнеме? Нәкъ аны. Кайдадыр тишеге бар. Димдимыч, кабартып кара әле. Һавасы кайын чыкканын карыйбыз. Булай, Нолик, син берни дә күрмәячәксең. Нишләп? Тишеге бик бәләкәй булырга мөмкин. Ничек табарасың аны? Аның өчен су кирәк. Нәрсәгә? Нәрсәгә? Суның нигә кирәк икәнен мин аңладым. Нолик, күрәсеңме монда куыклар? Ай, куыклар! Бу тишектән чыккан һава. Димәк, тишек монда. Нолик, синдә баш. Ура! Мин тишекне таптым. Мин аны ябыштырып куям. Минем букчамда резин җилеме бар. Тишек монда. Мин аны күрдем. Резинны баштан киптерергә кирәк. Кипте инде. Хәзер җилем. Әзер. Тәбилиш! Хәзер йөрергә дә була. Ура! Игрек, Шпуле, сез безнең беләнме? Безне берәү дә чакырмады. Ул сезне чакырачак. Шулай бит, Димдимыч? Әлбәттә. Без бит дуслар. Киттек! Тәгәрмәч, тәгәрмәч, кемнәр икән тапкан аны уйлап. Тәгәрмәч, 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 тәгәри юл буйлап. Тәгәрмәч, тәгәрмәч, өлгерә ул басына түзә. Тәгәрмәч, тәгәрмәч,
анимацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде.